Шәрә килә җаннар, шәрә китә, арасында кеше гомере. Бигрәк кыска, кабына да сүнә учак, кала күмере. Рәсем кала, истәлекләр кала, жанны телеп, сызып әрнеткән хатирәләр, уйлар уралалар, кеше генә кайтмый, ул киткән. Киткәннәргә галәм кулын суза, яктылыкта жаннар, мин беләм. Эх, аларга җиңел, калганнарга кайгы ачы, яралар тирән. Сагынулы, сагышлы, йөрәк әрнүе һәм шул ук вакытта горурлык тулы хисләр якташыбыз, сыйныфташыбыз, Россия Федерациясе герое Тимур Равил улы Кипчатовны искә алгач, күңел яулый. Тимур 1987 елны Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка эшчеләр поселогында күп балалы гаиләдә якты дөньяга аваз сала. Әнисе Роза Умяровна, әтисе Равил Алимжанович үзләренең тырыш, хезмәт сөючән, гадел, тәвәккәл булулары белән район халкы алдында абруй һәм хөрмәт казанган кешеләр. Матур гаилә буларак, мәхәббәт һәм тугрылык медале белән бүләкләнгән бу пар 3 батыр улларын, Шамил, Марат һәм Тимурны яратып, чынлашыннар итеп тәрбияли алдылар. Тимур Иске Кулатка эшчеләр поселогының 2 номерлы урта мәктәбен тәмамлады. Без, сыйныфташлары һәм укытучы апа-абылары да аны гел җитди, ышанычлы, тугрылыклы, һәр вакыт ярдәмгә ашкынучы итеп искә алабыз. Аның өчен дуслык хисе һәм дус була белү бик мөһим иде. Шуңа дадыр, мәктәпне тәмамлап, без сыйныфташлар читкә таралсак та, ул барыбыз белән диярлек элемтәне өзмәде. Мәктәптән соң Сызрань шәһәренең югары хәрби авиационщиклар училищесына укырга керә. Жуковский һәм Гагарин исемендәге хәрби һава академиясы, хәрби һава көчләренең хәрби укыту фәнни үзәге филиалында очучы, летчик һөнәрен үзләштерде. Бу бит аның тирән бала чактан ук биләп алган хыялы иде. Тимурның тагын бер матур ягы, куйган максатына ашкынучы, хыялларын чынга ирештерергә бар көчен куючы иде ул. Хезмәттәшләре искә төшергәнчә, Тимур Равил улы сугышу тәҗрибәсен нык туплаган шәхес. Сугышта берничә тапкыр катнашып, шул исәптән 2 тапкыр Сирия Гарәп Республикасына да командировкага бара. 24 февральдә Россия Федерациясының президенты Владимир Путин Донбасста махсус хәрби операция башлану турында игълан итте. Беренче көннәрдән үк безнең сыйныфташыбыз хәрби операциядә ВВС һәм ПВОның 3-нче командованиесының хәзер 112-нче аерым вертолет полкы, армия авиациясының 439-нчы авиация базасында катнашты. Капитан Кипчатов Тимур Равил улының һөнәри осталыгы, батырлыгы аркасында 150 яраланган һәм 300-дән артык хәрби хезмәт куючы егетләр өйгә кайтарылган. Тимурның ничек сугышканы турында аның сугыш бүләкләре сөйли. Хезмәтне үткән вакыт эчендә сугыш казанышлары өчен, сугышчан батырлык өчен медальләре һәм Нестеров исемендәге за боевое отличие медале белән бүләкләнгән. 2022 елның 4 апрелендә безнең чыгарылыш сыйныф укучысы хәрби биремне үтәгәндә һәлак була. Аның турында якты истәлек безнең йөрәкләрдә яшәсен. Буыннан буынга аның батырлыгы сөйләнсен. Рәфагат Мәхмүт улы Хәбибуллин исемендәге 2 номерлы Иске Кулатка урта мәктәбенең 6 сыйныфы горурлык белән Кипчатов Тимур Равил улы исемен йөртә. Кайгылы хәбәр. Күңеле кушуы буенча Тимур тормышта катлаулы һәм бик тә кирәкле ватан сакчысы юлын сайлады. Ул һәр кемгә чын батырлык, ныклык һәм тугрылык үрнәген күрсәтте. Соңгы сулышына кадәр биргән антына тугры калып, яшь буынга батырлык, ныклык, ватанпарвәрлек үрнәге күрсәтә алды. Райондашлары күңелендә дә ул шундый булып кереп калыр. Тимурның әти-әнисенә, бер туган абыйларының авыр кайгысын уртаклашабыз. Йөрәк сыкрый, Ходай сабырлык бирсен аларга. Бүген сыйныфташыбызның туган көне. Без аны еллар үткәч тә онытмаячакбыз. Яшәп өлгермәгән чәчәк булып ул гомердә сулмас. Аның исемен саклап, олылап, без дә яшәячәкбез. Тыптым гына күкләр йылый кебек, яп-яшь җаннар җирдән киткән чакта.
Кара болыт ишелеп төшәр төсле, ишеткәчтән ул да шушы хакта. Җаннар әрни, йөрәк кабул итми, акылыңны кайгы томалый, яңгыр түгел, әше күз яше дә юк, юалмый аны, юалмый. Актарылып җаннан әрнү чыга, ауны килә йылысы, шыр далага чыгып, айга карап бүре булып килә улысы. Яп-яш җаннар китә җир өстеннән, яшни яшәр чагында, нигә икән гомер фәрештәсе уя утырмый гомер сагында? Анда да соң яшьләр кирәкмени, бармы миңа берәр җавабың? Кагылмыйча калсаң яшь җаннарга, җыеп ала алмассың савабын. Тимур Равил улы Кипчатовның бар якыннары, сыйныфташларының авыр кайгыларын уртаклашабыз. Ятар урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын аның. Якташыбыз истәлегенә әлеге җыр дуга булып яңгырасын. Җиргә кеше китә, кала бары аның эзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала әйтелмәгән сүзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала әйтелмәгән сүзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала җырланмаган җырлары. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала үтелмәгән юллары. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала үтелмәгән юллары. Килә җиргә, кеше китә, үзе белән бар серләрен алып. Кеше килә җиргә, кеше китә, якыннарын сагышларга салып. Кеше килә җиргә, кеше китә, хуш дияргә дә хәтта онытып. Кеше килә җиргә, кеше китә, калган кеше кала, ут йотып. Кеше килә җиргә, кеше китә, хуш дияргә хәтта онытып. Кеше килә җиргә, кеше китә, калган кеше кала ут йотып. Кеше килә җиргә, кеше китә, калган кеше кала ут йотып.